Хәзер Алла теләсә, без ахшамны укыйбыз. Азан булганнан соң инде авыз ачабыз, сулар бар, хөрмәләр бар. Аннары бергәләп дога кылабыз. Аннан соң, Алла бирсә, ахшам намазын җәмәгать белән укырбыз. Һәм тәсбих әйткәннән соң, Коръән укымыйча, ашыкмыйча гына Рамазан шатырына керербез. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Я Раббым, үзеңнең бар һәм бер икәнеңә ышанып, үзеңнең ризалыгың өчен дип, изге Рамазан аеның беренче көнен уразалар тотып, авыз ачырга, ифтарга җыелышып, авызлар ачтык. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ар-рахманир рахим. Раббика вәстәгъфир, иннәһу кана тәвваба. Аллаһу акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Бүгенге ифтарда якынча 600 гә якын ир кеше катнашты һәм шулай 100 хатын-кыз катнашты. Ирләр өчен инде махсус Рамазан шатрында бер 500 кешегә урын әзерләнде. Кызганычка каршы, бөтен кешеләр дә, теләгән кешеләр дә сыеп өлгерәлмәде. Аларга инде башка урында тагын 150 ләп кешегә аерым әзерләдек. Һәм инде, әлбәттә, бу эшне башкарырга инде пешерүчеләр махсус бар. Алар бүген дүрт казанда пловлар, ашлар әзерләп, чәйләр кайнатып, шулай безне сыйладылар. Hozir bizlar plov pishirdik, qardoshlarımizga beramiz. Bildimi? Бу ифтар мәҗлесен һәрбер кеше, теләге булган кеше оештыра ала. Безнең мәчеттә бухгалтерия, бухгалтериягә үз өлешен кертергә мөмкин. Монда инде кемдер 1000 кертәме, 500 кертәме, 10000 кертәме. Гомумән караганда, бер көн ифтар оештыру 100 меңгә төшә. 100 мең бәясе. Шуны шуннан чыгып инде кайбер кешеләр бер көн үзе генә алган кешеләр дә бар. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم. Безнең тарафтан укылган Коръән аятьләрен кабул кылып, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Йа Раббым Аллам, ошбу бүгенге ифтар мәҗлесен оештыручы Камил Шамил улының гаиләсенә, йа Раббым Аллам, бәрәкәтеңне, рәхмәтеңне иңдерсәң иде. Бирахмәтикә йә әрхәмер рахимин.